Бу көннәрдә Салих Сайдашев исемендәге зур концертлар залында күренекле шагыйрь Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Илфак Ибрахимовның ул Мөхәммәд Мирза тәхәллүсе белән иҗат итә 70 яшьлек юбилеена багышланган Мәңгелек юлында дип исемләнгән әдәби-музыкаль кичә булып узды. Чарадан Динә Нәҗметдинова репортажы. Татарстан Республикасы хөкүмәте мәдәният министрлыгы тарафыннан сезне улуг юбилеегыз белән ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Мөхәммәд Мирза 1952 елның 3 декабрында Татарстанның Октаныш районы Чалманарат авылында дөньяга килә. Кечкенәдән үк иҗатка гашык булып үсә Мирза. Язган һәрбер шигырендә, поэмасында балачак һәм авыл хатирәләре чагыла. Шагыйрь үсә төшкәч Казан дәүләт мәдәният институтында бергә укыган Раушанияга гашык була. 45 еллык уртак тормышыбызның бетем мәгънәсе ике кызыбызда, улыбызда һәм алар янында тагын 5 ыныгыбызда ди юбиляр. Ayrı halkçının, imanına yakın etken Rabbim, tövbe etken her çatçını, şunna, ışkı sözüne etken sahbi, hayal vallaha yumursun, yine yenen etken muhabbet ya, berip etken tukay turasın. Юбилей кичәсе Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Рөстәм Абязов җитәкчелегендәге Ля Примавера, Казан камера оркестры һәм Ильяс Әүхәдиев исемендәге Казан музыка клиентының татар хоры чыгышы белән башланып китте. Şair olarak elbette o nefislerini bütün dünyaya seçti. Ama o Serbiyadan tutup edebi bir vakıaga evrildi. Şair yazmışına evrildi. Юбилей кичәсендә килгән тамашачылар өчен Мөхәммәд Мирза иҗат иткән шактый шигырьләр, поэмалар яңгырады. Тамашачының шигъри сүзгә сусаганлыгын күрү тыймлау күңелгә аерым бер рәхәтлек бирә, киләчәккә өмет уята. Динә Нәҗметдинова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.